Газетасының баш мөхәррире Радик Сабиров. Хайырлы күн, достым, исәміз. Хайырлы күндер. Радик, менә Шәһри Казанның яңа номерында нәрсәләр көтте укучыны? Яңа номерында барысы да яңаша. Безнең һәрбер номерыбыз һәрбер вакыт яңа ул, бердә иске түгел. Безнең инде принцип шундый, газетага бүгенге көндә кичә булган хәлләрне, өченче көн булган хәлләрне түгел, әнә менә бер кайчанда искерми торган материалларын туплап биреп бару. Әлбәттә инде вазгыятьтән артта калышмыйбыз. Бүгенге көн проблемаларын яктыртып барырга тырышабыз. Мәсәлән, беренче биттә үк инде аңлашылганча Фотога урын юк, кагазга кытлык. Менә безнең элек әгәрдә зур фото куелса, хәзер инде урынны экономияләбез, чөнки кагазга кытлык кичерәп, шуңа күрә шундый беренче биттән үк язма белән башладык. Моңа бәйле рәвештә газетның саннары, бит саны да кимеде әле? Юк, бит саннары киммәде, Аллага шөкер, барысы да әйбәт кенә бара әлегә. Менә язмыш дигән формат миңа бик кызыклы инде. А4 форматы. Күрәсең, моны яратып укый торганнардыр, тамашачылар көтеп алалардыр дип уйлыйм әле. Бик яратып укыйлар, шуннан да бу безнең гомумән алганда безнең оешмадагы А4 форматындагы беренче шундый газета. Әйтат медиа. Безнең хәтерләс беләсез инде шәхси газетлар барысы да шундый форматта чыгалар, аны укырга да уңайлы, зур иттереп киң иттереп җәелеп ачып утырасы түгел, журнал варианты кебек. Һәм инде әлеге газетаның бер бәһәле ягы бар. Монда инде бөтенләй менә искерми торган материаллар теләсә кайсы вакытта алып укыйсың, мәсәлән, декабрь санын рәхәтләнеп бүгенге көн вазгыятенә туры килә торган барлык язмалар. Үзәгендә кеше язмышлары, мәхәббәт, гыйбрәтле хәлләр, фаҗигаләр, кеше егылып укый торган бүгенге материаллар бик ярата инде. Ничә номер әле дөнья күрде? Шушы язмыш кушымтасы. Июнь айыннан, узган елның июнь айыннан, ялгышмасам, 37 саны чыкты. Менә бу атнада. Менә бусында да күрәбез, икесендә дә артистлар Рөстәм Асаев һәм менә безнең Гөлдания Хәйруллина. Менә артистлардан тыш башка медиа шәхесләрне, мәсәлән, галимнәр, башкаларны шундый җәлеп итү нияте бармы? Беренче битне шуннан да әлегә артистлар чыгып килде, ләкин инде менә сезнең белән килешәбез, анда галимнәр һәм язучылар гына түгел, гомумән алганда гади кешеләрне дә, гыйбрәтле хәлләре булган гади кешеләрне дә чыгару нияте бар. Безнең күбрәк бүгенге көндә инде сатуга басым ясыйбыз, чөнки почташа язылулар ул заман артта калып бара, кызганычка каршы. Һәм сатуда шуннан да менә без киоскларда сораштырулар уздырдык. Әлеге газета безнең беренче урында икән, Тәт медиа басмалар арасында сатып алу буенча безнең бүгенге көндә бер 15-20% гына кире үзебезгә әйләнеп кайта. Бу инде бик зур сан дигән сүз. Инде алга таба менә планлаштырып торабыз безнең Уфага да сату нукталарын булдырырга, Йошкар-Олада шулай ук безнең анда чәршәмбе саннары чыга иде. Хәзер инде Шәһри Казан язмышын да чыгару нияте бар. Димәк, бу инде җомга чыгарылышы шундый форматта чыга. Әйе. Ул аерым индекс түгел, аерым газет түгел, бу безнең бары тик менә шу А3 форматындагы җомга санын шундый форматка күчереп чыгару гына. Бик яхшы. Тамашачылардан элемтә бармы, язалармы, кызыксыналармы? Әгәр дә баштагы мәлләрдә шуннан да әзрәк кенә кыздырып җибәрү өчен, кызыксыну уятыр өчен күбрәк үзебез яза идек, үзебезнең авторлар, әле безнең үзебезнең журналистларның да ашыйсы килә дигәндәй, гонорар аласы килә дигәндәй, алар да хәзер шулай язгалы идек, ләкин тора бара менә халыкка күрсәтә, социаль челтәләр һәм башкалар аша инде хәзер халыкның үзеннән дә шундый язмалар килә, кызыклы гыйбрәтле хәлләр, сораулар белән әлбәттә бик күп төрле сораулар бирәләр, актуаль сораулар, гадәти менә чын тормыштан алынган сораулар. Мәсәлән, шушы җирем авырта, халык нәрсә киңәш итәр иде икән. Безнең теге табибларга ышанмыйбызмы, юкмы, белмим, табибларга барыгыз дип кенә әйтәсең дә, барыбер халык киңәше кирәк. Һәм шундый шәп фикерләр килә, төрле тәҗрибәләр, үз башыннан кичкән хәлләр, кызыклы укырга кызыклы менә. Менә журналистлар дигәннән татар телендә язучы журналистларга кытлык кичермиме бүгенге көндә редакция? Редакция кичерми, безнең редакция тупланган, андый кадрлар белән Аллага шөкер, әлбәттә яшьләрне тартасы килә. Кызганычка каршы инде берничә тапкыр әйткәнем бар, яшьләр бик атлыгып тормыйлар, белмим, алар укыйлармы шуның кадәр, белемнәр туплыйлармы, белмим, редакциягә теге сукмак суынып тора, кайнарланып тормый,
ләкин барыбер практикантлар белән һәм башкалар белән эшлибез, аларны эшләтергә, өйрәтергә тырышабыз. Бүгенге көндә бит әле безнең газеталар гына түгел, менә социаль шелтәләр сайтыбызда бар. Сайтыбызда безнең иң популяр сайтларның берсе, аларда да эшләргә кеше кирәк, бөтенләй яңаша эшли белә торган, яңа мессенджерларны, яңа платформаларны белә торган, өйрәнә алырдай яшьләр кирәк. Кызганычка каршы анысына да бик атлыгып тормыйлар, күп генә кабатлап торсаң да, инде бүгенге замана таләбе менә бер платформадан икенче платформага күчәбез, күпләр аңа әзер түгел иде. Безнең блогерлар да әзер түгел иде, танылган җырчылар һәм башкалар да әзер түгел иде. Без Аллага шөкер әзер булдык, тырышабыз төрле челтәрләрдә эшләргә. Алга таба да шушындый ни белән, хис белән, шушындый дәрман белән иҗат итәргә язсын, Радик. Рәхмәт, бергә булыйк. Амин, сезнең белән саубуллашабыз.